Безнең яраткан Мәрьям апабыз керде, Аллага шөкер. Безнең хәлләребезне гел белеп тора, үзендә күрсәтеп тора. Үзе дә җырып тора, исән сау, Аллага шөкер. Менә 8 март көннәре алдыннан безнең подписчикларыбызны да, һәммә хатын-кызларны районыбызның 8 март белән котлап, үзенең шигырын укып китәсе килә. Әйдә, Мәрьям апа. Хатын-кызларның бәйрәме 8 март җитте. Кышның әче салкыны да кинәт йомшарып китте. Йөрәкләребездә булса чын дуслыкның ылысы, салкын кышта да суынмас йөрәкләрнең җылысы. Тәбриклим сезне, ханымнар, бәйрәм мөбарәк булсын, күңелебезгә һәр вакыт шатлык нурлары тулсын. 8 саны Раббыбызның 8 җәннәт капкасы, барчабызга насип булсын шул җәннәтләр бакчасы. Амин, Мәрьям апа. Теләкләрең кабул булсын, бик зур рәхмәт сиңа. Амин.